Ромай, күзләремне ачарга ярыймы инде? Винни-Пух, тагын бераз гына түз инде. Күп калмады. Хәзер килеп җитәбез. Менә килеп тә җиттек. Ромай, син мине нинди бәйрәмгә алып килдең? Винни-Пух, биредә хәзер каз өмәсе бара. Аны авылларда көз җитеп җирләр туңдыргач, беренче карлар күренү белән уздыра башлыйлар. Ай-яй, субханалла, казлары бигрәк симез булган буларның, Ромай. Димәк, хуҗалары аларны җәй буе бик яхшы тәрбияләгән, ашаткан. Менә монда каз мамыгыннан ясаган йомшак ястык мендәрләрне иеп куйганнар. Хәзер казларны киянтәләргә элеп су буена алып төшәләр. Аларны чиста суда яхшылап юалар. Ромай, каз өмәсе бик күңелле үтә икән. Әйе, матур бәйрәм уздыра белә ул татар халкы. Җыр-бию, уен-көлке, барысы да бар монда. Винни-Пух сызгыра, пышкыра, өстәлендә парлар атып, кунак көтеп утыра. Бу нәрсә? Беләм, самавыр. Җавабың дөрес. Ә мичтә бәлеш пешә бугай. Тәмле исе еракларга таралган. Хәзер монда дуслар, кунаклар, күршеләр каз майларына манып, коймак ашап, мичтән чыккан бәлеш һәм өчпочмаклар белән чәйләр эчеп утырачак. Әйдә, без дә калышмыйк. Элек-электән килгән гореф-гадәтне онытмыйк.